Yıllık тұрыш қызметтері үшін Татарстан Республикасы Мәдәниет Министрлігінің мәдәнияттәге казанышлары үшін күкрәк билгесе белән бүләкләнәләр. Хажиев Ирек Мулла Мөхәммәд улы, Иске Кырмаш авыл мәдәният йорты халык бию, Чишмә халык бию ансамбле балетмейстеры. Актаныш районы балалар сәнгать мәктәбе, балаларга өстәмә белем бирү муниципаль учреждениесе укытучысы. Вагиз кызы, Актаныш район мәдәният йорты сәнгать җитәкчесе. Һәм бөтен районыбызда үтә торган чараларның баш режиссеры. Әйтәсең, менә бу чараларда күбесендә ана хезмәт ята. Менә талант кешедә инде, менә шәхес Худайдан биргән, менә молодец, рәхмәт сиңа Элизабет. Хужина Алсу Фасыл кызы, Киров авыл мәдәният йорты директоры. Шулай ук мәдәнияттәге казанышлары өчен күкрәк билгесе белән бүләкләнә. Ахмадишина Гөлназ Рафис кызы, Кәскәй авылы китапханасы китапханәчесе. Котлыйбыз. Һәм инде Таһирова Сәвия Гаваз кызын чакырабыз. Актаныш районы балалар сәнгать мәктәбе, балаларга өстәмә белем бирү муниципаль учреждениесе директор урынбасары. Татарстан Республикасы Мәдәният Министрлыгының мактау грамотасы белән бүләкләнәләр. Хайриева Фәнзилә Шайх Тимер кызы, Иске Байсар авылы мәдәният йорты директоры. Рәхимин Фәнзилә. Шайдуллина Ритида Индус кызы, Актаныш районы балалар сәнгать мәктәбе, балаларга өстәмә белем бирү муниципаль учреждениесенең укытучысы. Шадрина Тәлминә Дәрвин кызы, Актаныш җирлегара үзәк китапханә, муниципаль бюджет учреждениесенең методик бүлек мөдире. Ахмад Шарипов Әлфис Әхнәф улы, Иске Сәфәр авыл мәдәният йорты халык театры режиссеры. Нуруллин Рушат Фәнил улы, Актаныш районы балалар сәнгать мәктәбе, балаларга өстәмә белем бирү муниципаль учреждениесе Иске Сәфәр бүлекчәсенең рассам укытучысы. Баянова Фәндия Зөбәр кызы, Актаныш җирлегара үзәк китапханә муниципаль бюджет учреждениесенең халыкка хезмәт күрсәтү бүлеге мөдире. Шевалиева Рәмия Бил кызы, Кыркай Төбе авыл клубы мөдире.
Фәнзур Вазут улы, Дуке авыл мәдәният йорты директоры. Һәм Габидинов Ленар Зөфәр улы, Зөбәер авылы мәдәният йорты халык театры режиссеры. Актаныш муниципаль районы башлыгының мактау грамотасы белән бүләкләнәләр. Мусин Жон Мирза улы, Актаныш районы балалар сәнгать мәктәбе балаларга өстәмә белем бирү муниципаль учреждениесенең вокал классы укытучысы. Камалов Плюн Фәнин улы, Актаныш районы балалар сәнгать мәктәбе балаларга өстәмә белем бирү муниципаль учреждениесе яңа әлем бүлекчәсенең баян классы укытучысы. Валиева Эльмира Мәхсүм кызы, Актаныш районы балалар сәнгать мәктәбе балаларга өстәмә белем бирү муниципаль бюджет учреждениесе такталашык бүлекчәсенең рәсем классы укытучысы. Фатеева Ингина Насих кызы, Иске Жияш авыл клубы мөдире. Якин Фәнис Фәндәвис улы, Агыйдел Ширхан бию ансамбле Дәүләт автоном мәдәният учреждениесенең хор коллективы артисты. Актаныш муниципаль районы башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнәләр. Шарипова Ленара Фәвәдис кызы, Актаныш районы балалар сәнгать мәктәбе балаларга өстәмә белем бирү муниципаль учреждениесенең яңа әлем бүлекчәсенең бию классы укытучысы. Мубаева Назлия Маулитҗан кызы, Актаныш муниципаль районының драма һәм комедия театры бүлек җитәкчесе. Әхмәт Нәбиев Илшат Хәкимҗан улы, Кәскәй авылы мәдәният йорты директоры. Ахунов Фәнәвис Мөбәрәкҗан улы, Адай авыл клубы мөдире. Нигъматуллин Артур Фәнил улы, Агыйдел Ширхан бию ансамбле Дәүләт автоном мәдәният учреждениесенең бию коллектив артисты. Һәм сәхнәгә олы горурлык белән безнең Актанышыбызның балаларына, коллективларына зур рәхмәтләр әйтеп сәхнә түренә чакырабыз. Актаныш районы балалар сәнгать мәктәбе балаларга өстәмә белем бирү муниципаль учреждениесенең Тамчы халык вокаль ансамбле җитәкчесе Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Лилия Риваль кызы Мустафина. Созвездие Йолдызлык 2020 эстрада сәнгатенең Ачык Республика телевизион яшьләр фестивале 1-нче урын. Сандугач Сарар Илем 3-нче дәрәҗәдәге лауреат. Йолдызлык 2021 зонада 1-нче урын. Роза Ветров 8-нче Бөтенроссия балалар һәм яшьләр театры конкурсында 1-нче премия лауреатлары. Котлыйбыз балалар. Актаныш районы балалар сәнгать мәктәбе балаларга өстәмә белем бирү муниципаль учреждениесенең Омар Зая үрнәк вокаль ансамбле җитәкчесе Базиева Разида Индус кызы. Ансамбльләргә сертификатлар тапшырыла. Созвездие Йолдызлык 2021 эстрада сәнгатенең Ачык Республика телевизион яшьләр фестивале зона этабы 1-нче урын. Сандугач Сарар Илем регион ара фестивале 2-нче урын. Роза Ветров 8-нче Бөтенроссия балалар һәм яшьләр театры конкурсында 1-нче премия лауреатлары. Актаныш районы балалар сәнгать мәктәбе балаларга өстәмә белем бирү муниципаль учреждениесенең Ак Инеш балалар бию ансамбле
Җитәкчесе Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Лилия Равил кызы Батхуллина. Йолдызлык 2020 эстрада сәнгатының Ачык Республика телевизион яшьләр фестивале зона этабы 1-нче урын, финал этабы 1-нче урын. Сандугач Сайран илендә 1-нче дәрәҗә лауреат. Йолдызлык 21-дә 1-нче урын зона этабы. Роза Ветров Гран-при. Шулай ук балалар сәнгать мәктәбенең шатлык бию ансамбле җитәкчесе Лукманова Айзәрә Илгиз кызы. Созвездие йолдызлык 2022 урын, Әлфия Залова исемендәге халыкара фестиваль конкурсының зона этабы җиңүчеләре, Созвездие йолдызлык 21 1-нче урын, Сандугач Сайрар илем 1-нче дәрәҗәдәге лауреат. İkinci sanlı Aklanış Orta Mektebi'nin Qaşıt Ballar Vokal Ansambli җитәкчесе Татарстан Республикасының атказанган укытучысы Нури Әхмәтова Рәбидә Насретдин кызы. Шулай ук төбәк-ара һәм республика күләмендә үзләренең йөзләрен танытып, яратылып йөрүче егетләребез инде аларны республикада бик якын итеп кабул итәләр, беләләр, хөрмәт итәләр. Рәхмәт сезгә, кадерле балалар.